Республикада беренчеләрдән булып оешкан агрофирма бүген дә беренчеләр софында туган як агрофирмасы көннән-көн яңалыкка, яхшылыкка юл тота. Биредә югары уңышка омтылуына түгел, хезмәт кешесенә игътибар да беренче урында. Барыгызны да шул мотор бәйрәм белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Рафаэль Сулейманович әйтмешләй, җырлык, бик мотор иттереп бәйрәм итик бүген, бәйрәм белән. Бәйрәм дәвамында табыннарыбызга килгән күпереп пешкән икмәк өчен хезмәт иткән игенчеләр зурланды. Ипи кадәре игенчегә булган хөрмәт балачактан ук килә. Табыныбыз түрендәге иң олы ризыкка багышланган видео язмаларны да бәйрәмдә катнашучылар зур кызыксыну белән карады. Авыл халкына шундый мотор бүләк ясады, зур итеп сабанты үткәрелде. Шалык мәгәнен аның казанышларын әйтеп бирә торганы түгел, бик уңышлы эшләп килә. Киләчәктә дә шулай уңышлары зур булып, мотор булып киләчәктә эшләргә язсын. Икмәкләр бул булсын, игеннәр күкрә булсын, Рафаэль Сулейманович шулай итеп алып барырга аңа насип әйләсен. Безләрне икмәк белән, салам, печән белән, бөтенесе белән дә тәэмин итсен. Менә аларга мин бары тик сәламәтлек кенә телим. Biz yaşaldan kildik, her yılımıza faydalı böyle tabak kasım oldu konuğa. Biz kömürle böyle burağa sattıra bitədi. Kalık kop, oyunlar kütərik ki. Бәйрәмдә милли уеннар, спорт ярышлары да шактый булды. Авыш кылгага менеп әтәч алучылар арасында мәктәп укучылары, бакчага йөрүче сабыйларга кадәр бар иде. Балык тотырга яратучылар Мәллә елгасы ярындагы махсус урында эшләнгән бәйгедә катнашты. Гайбәт йөртәгәннәр, бу кадәр йөртәгән инде. Рәхмәттән башка бер сүз дә юк. Поселогына килдек, ишетеп килдек, телевизордан да карадык, кайчан буласын. Бүген омтылып килеп җиттек. Бит мында. Шул хәтле Бәйрәмдә туган як агрофирмасына караган авылларда яшәүчеләр өчен махсус лотерея да уйнатылды. Лотерея уенына куелган бүләкләр арасында мини-трактор, мотоблок, триммер, 3000лек 2 сертификат бар иде. Балалар өчен эшләнгән уен майданчыгы үзе бер кечкенә авылны хәтерләтте. Авылның 2 ярын тоташтырып ясалган басма шашыгы балалар рәхәтләнеп атта, понида йөрде, төрле каруселләрдә әйләнде, таудан шуды һәм башка бик күп мавыктыргыч уеннарда катнашты. Кыскасы, бәйрәмне оештыручылар бу чарага акчаны да, вакытны да кызганмаган. Бәйрәм грандиоз салют белән тәмамланды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.